Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Сәлам алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле мөселман кардәшләребез. Менә без инде шатланып каршылаган Рамазан айларыбыз да тәмамланды. Аллаһ Тәгалә инде шушы Рамазан айларыбызда үтәгән гамәлләр, ифтар мәҗлесләребездә, уразаларыбызда, биргән фитыр сәдакаларыбызда башлары да Аллаһ Тәгалә кабул әйләсен. Аллаһ Тәгалә киләсе Рамазаннарына шатланып, саулык-сәламәтлек белән ирешергә насыйп әйләсә иде. Яшәгән гомерләребездә Аллаһ Тәгалә саулык-сәламәтлек, җан тынычлыгы, илләребезнең, көннәребезнең тынычлыгын Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Барыбызга да шушы яшәгән җирләребездә саулык-сәламәтлек белән балаларыбызның, оныкларыбызның догачы булуларын, якыннарыбыз белән, кардәшләребез белән бергәләп сөенечле гомерләрне Аллаһ Тәгалә яшәргә насыйп итсен. Инде дөньяда шатланып яшәгәннән соң да гамәлләребез белән, иман белән Үзенең каршына да килергә, җәннәтләрендә бергә булырга һәрбарчабызга насыйп булса иде. Барыгызны да бәйрәм белән!